Киштәләрдә ятмый, 2 атна эчендә иң күп сатылучы китаплар исемлегенә кергән Татарстанның беренче президенты Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев биографиясенә багышланган басманы башлада декабрь айында тәкъдим иткәннәр иде. Хәзер Казан Кремлендәге телефоннар тынмый икән. Яңа китапны сорап шылтыратучылар бик күп. Күренекле кешеләр тормышы циклы китабын кайлардан табып буласын. Хәбәрчебез Гүзәл Әлимова шул хакта. Күренекле китапның урыны түрдән яңа басмалар киштәсенә беренче рәткә үк куелган. Анда безгә яхшы таныш Шәймиев башка яктан ачыла. Биографиясе тулысынча бирелгән. Китапны укып чыгучылар исә аны инде дусларына тәкъдим итә. Төрле китап кибетләреннән шалтыратып карадым, эзләп карадым, бу китапны булмады. Менә бу кибеттә таптым. Мәскәүдә күренекле кешеләр тормышы циклы буенча әзерләнгән басманы хәзер Казанда Татарстан китап нәшрияты кибетләрендә табып була. Барлыгы 3 сәүдә ноктасында. 220 сумлык китап Татарстанның беренче президенты тормыш юлын гына түгел, республика тарихын үз эченә алган. Минтимер Шәймиев биографиясенә багышланган басма барлыгы 8000 тираж белән чыга һәм аның хәзер 2000гә якыны Татарстан китап нәшрияты кибетләренә сатуга куелган. Заказ бирүчеләр дә бар, калдырып торырга да кушучылар бар, сораучылар күп. Сатуга куелганына әле 2 генә атна, шул вакыт эчендә инде иң күп сатылучы басмалар исемлегенә кергән. Безнең иң беренче чиратта инде тарихи китаплар, безнең классикларыбыз Муса Җәлил, Габдулла Тукай һәм дә инде татар халык ашлары сатыла торган. Бу китапта алар белән бер рәттән шулай ук сатыла, яхшы сатыла. Китап укучылар исә биографияның татарчага тәрҗемәсендә сорый. Татарчада чыкса бик әйбәт булыр иде. Татарчада укып карыйсы килә. Кибетләр буенча китап эзләп йөрмәүчеләргә дә эшне җиңеләйткәннәр. Аны хәзер интернет аша да заказ биреп була. Таткнига.руның рәсми сайтыннан да соратырга мөмкин. Гүзәл Әлимова, Марат Сәетгәрәев, Яңа Гасыр каналы.